Сез бу аутотренингны йокымсыраган халәттә, ятып яки урын җир өстендә утырып кына түгел, мәсәлән, контраст душ кергәндә дә үткәрә аласыз. Әлеге тренинг җитди акыл киеренкелеге таләп итми. Шуңа күрә аны теләсә нинди җиңел, автомат рәвештә үтәлә торган иртәнге шөгыльләр белән бергә дә башкарырга мөмкин. Әйтик, юыну, чәч тарау, киенү һәм башкалар. Үз-үзегезгә йылмайыгыз һәм минем арттан кабатлагыз. Мин уяндым. Мин ял итеп, күтәренке кәеф белән тордым. Мин тыныч. Минем нерв системасы тәртиптә. Минем барлык мускуллар, бөтен организм хәрәкәткә килә, эшли башлый. Минем баш мие, минем уйлар тотырыклы халәткә керә һәм мине сөендерә. Мин көч, энергия һәм яшәү, эшләү, фикер йөртү, шатлану һәм башкаларны шатландыру теләге белән тулы. Бераз тын алганнан соң ышандырырлык итеп, үз-үзегезгә сеңдерерлек итеп былай дип кабатлагыз. Мин ял иттем. Мин йокыдан уяндым. Хәзер мин тыныч һәм шул ук вакытта бөтен тәнемдә дәрт, активлык тоям. Мин башка кроватта ятарга теләмим. Минем яңадан йоклыйсым килми. Мин шат, мин энергияле, мин бик яхшы формада. Үземне искиткеч яхшы хис итәм. Минем кәефем бик яхшы, һәм мин аның белән уртаклашырга әзер. Бу миңа тагын да күбрәк шатлык, үз-үземә ышаныч һәм яшәү һәм хәрәкәт итү теләге өсти. Мин йокыдан тәмам айныдым. Минем эчке органнар эш халәтенә килде. Минем кан басымым, сулыш һәм пульс рәткә килде. Мин үз тәнемдә җиңеллек һәм ирек тоям. Мин көч һәм уңай энергия куәте белән тулы. Мин барлык проблемалардан арынам. Хәзер мин көнемне чиста биттән башлыйм. Мин бөтенләй куркулардан, чит кешеләр йогынтысыннан азат. Минем яңа көнем, тормышым шатлыклы вакыйгалар, күңелле тәэсирләр, көтелмәгән хәлләр белән тула. Алар турында мин элек хыяллана гына идем. Минем барлык хыялларым тормышка аша. Элек килеп чыкмаган бар нәрсә хәзер үзеннән үзе бара. Миңа бәхет елмая. Мин яңа көнгә куркуларсыз, бер нинди шик шөбһәсез керәм. Ул уңышлы үтәчәк. Берәү дә миңа зыян китерә һәм планнарымны боза алмый. Минем организм көч җыйды. Барлык мускуллардан җылылык, авырлык һәм көчсезлек хисе китә. Минем йөземдә игътибарлылык чагыла. Бит мускулларым хәрәкәтчән. Йокы таралды. Минем кәеф тагын да күтәренке. Барлык мускулларымда җиңел һәм сыгылмалы. Мин тирән сулыш алам. Минем башым ял иткән һәм ачык. Минем кәефем яхшы, күтәренке. Мин энергия белән тулы. Мин уңышлы көнгә әзер.